Әйткән идең әгәр сөя калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөйпар тик миннән яхшыракны. Сөймә ләкин миннән түбәнне, сөйпар тик миннән яхшыракны. Сөймә ләкин миннән түбәнне. Юлыктым мин лулу бер чәчәккә, көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә әйтерсең лә синең дәвамга. Нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә әйтерсең дә синең дәвамга. Нишләргә соң дигән сорау белән киләм синең рәсемең каршына. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер иде